Әссәламәгаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда Фикер тапшыруы, без әлеге студиядә үзебезгә күркәм фикердәшләр эзлибез. Ике шәхес, ике фикер, ә калган нәтиҗәсе тапшыру дәвамында билгеле булыр, иншаллаһ. Бүгенге тапшыруда катнашалар, дөнья фикерен тәкъдим итә Россиянең һәм Татарстанның халык артисты, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе, Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының легендар артисты Әсхәр Шәфигулла улы Шакиров. Хәерле көн, әссәламегаләйкүм, Әсхәр абый. Без Әсхәр абый белән 2019 нчы елда танылган кино режиссеры Нурания апа Җамали төшергән Кунак ашы кара каршы сериалында бергә уйнадык. Әсхәр абый Мирхәйдәр абзый ролен башкарды, мин тракторчы егет Рәшитне уйнадым. Безнең рольләребез якын иде. Мирхәйдәр абзый Рәшитне оныгы кебек якын күрә иде. Шунлыктан мәктәп территориясендә бергә яшәгәндә мин еш кына Әсхәр абыйларның бүлмәләренә кереп йөри идем. Һәм аларның бүлмәләренә килеп кергәндә ул миңа, О, безнең герой-любовник килеп керде, дип каршы ала торган иде. Рәхмәт, Әсхәр абый, шушындый югары бәягез өчен. Бүгенге тапшыруга сүземне тыңлап, олы башыгызны кече итеп килгәнегез өчен олы рәхмәт сезгә. Безнең өчен бу зур дәрәҗә. Рәхмәт, рәхмәт. Дини фикерне тәкъдим итә, инде сез танып өлгергән шәхес, тапшыруыбызның даими дини эксперты, мәркәзебезнең Рөстәм мәчете имам-хатыйбы, телеканалыбызның якын дусты ул һәм данлыклы Мөхәммәдия мәдрәсәсенең тәрбиячесе Исмәгыйль хәзрәт Биккинин. Әссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, хәзрәт. Вә алейкумуссәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Вә алейкумуссәлам, рәхмәт. Исмәгыйль хәзрәт, сорарга рөхсәт итегез, Әсхәр абый Шакиров шәхесен сез никадәр яхшы беләсез? Беренчедән, ул безгә мөселман кардәшебез аксакал. Мәрҗани мәчетендә хезмәт иткәндә ул безгә еш кына киләдер мәҗлесләргә, намазларга һәм дә инде әлбәттә үзенең тавышы белән, үзенең рухы белән аерылып торадыр. Аның килүе безгә бер ул вакыйга, бер бәйрәм. Аллаһ разый булсын. Һәм дә инде әлбәттә ул Галиәсгар Камал театрының инде таныклы э, актеры. Бәләкәй чактан инде аның э, чыгышлары, аның рольләре безнең күз каршыбызда булды. Һәм дә шушы тапшыруда булуыма да мин үзем бик шат. Рәхмәт, хәзрәт, белдергән җавабыгыз өчен. Рәхмәт, Әсхар абый. Әйдәгез, шушындый әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкер дигән ноктада тапшыруыбызның тәүге танышу өлешен аяк басыйк әле. Танышу өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле Әсхар абый, танышу өлешендә янәшәгездә дини кеше утыра икән, дингә мөнәсәбәтегезне белеп китәргә теләр идек. Әсхар Шакировта бүген дингә нинди мөнәсәбәт икән? Аллаһы Тәгаләгә рәхмәт. Арта гына бара бер әйбергә мин әйттем менә шушы БРИКС булды Казанда. Күрдек. Мөселманнар килгәчтен мин шаккаттым. Аллага шөкер. Казанга килеп, Казар җирендә татар халкының биеклегенә ышандылар. Аллаһы Тәгаләнең барлыгын, берлеген аңладылар. Бүтән милләтләр, монда 50-дән артык милләт халыклары күрделәр. Кара әле, нинди якталы халык яши икән монда дип орадылар. Менә шушы БРИКСта күренгәч татар халкының кем икәнен, менә шул вакытта мин, әлбәттә, бик күп мәртәбә дога укып, мин әйтәм, Ходаем, Аллаһ хакы өчен бернинди бәхетсезлек булмасын. Яктылык белән матур гына шушы көн уза язсын иде дип теләгән идем. Алланың ризалыгы булды. Шуңа күрә бик зур рәхмәт Аллаһ Тәгаләгә. Шушындый матур итеп, матур кичә ясап, читтә килгән кунакларны татарларның кем икәнен, диннең һәм мөселманның нәрсәсен аңлаган кешеләрне мин шаккатып күңелемнән мин әйтәм, Аллаһым бар һәм бер генә дим. Амин. Рәхмәт, Әсхар абый. Хөрмәтле хәзрәтебез, янәшәгездә легендар артист Әсхар абый Шакиров утыра. Театр сәнгатенә мөнәсәбәтегез нинди икән? Әлбәттә, театр ул безнең милләтебезнең, татар халкыбызның үзенә карата бер мөнбәре. Әгәр дә менә без хәзрәтләр э, үзебезнең мөнбәрләребездән чыккан вакытта гадәти хәлдә ул менә безнең мәчетебездә җомга намазында гаеттә кала. Ә менә сәхнәдәге булган безнең артистларыбызны чыгуы, татар халкының гореф-гадәтләрен, рухын, телен танытулары, саклап калулары, бу һичшиксез зур казаныш һәм дә зур хезмәт. Минем фикеремчә, без кулга-кул тоташып барабыз. Әлбәттә, безнең эшебез бер-берегезгә ошамаган. Ләкин дә кайчан сәхнәдән бисмилла дигән, иман кәлимәсе лә иләһ илляллаһ дигән, менә Әсхәр абыебызның кулларын күтәреп бер дога кылулары, ул безнең меңерләгән вәгазьгә тиң булып тора. Ул халык шушы вакытта бит, әйе, без дә мөселман дип, күңелләре белән догага катнашып утыралар, эчләреннән аминнары әйтәләр бит ул җәмәгать. Һәм дә аны мин әйтә алам, чөнки шушы вакытта теге тамашачылар арасыннан, күз карашларыннан күргән идем мин аны, беләсезме? Шуңар да Аллаһтан рәхмәте яусын безнең театр хезмәткәрләренә, актерларга һәм дә өстәмә безнең татар халкыбызның аксакалларына. Аллаһ разый булсын. Рәхмәт якты сүзеңә, мин бер фикерне гел әйтеп китәм инде, әйе. Аллаһы Тәгалә бер әйберне безгә ачлык биргән. Менә Аллаһы Тәгалә әгәр дә театр бар икән, Аллаһы театрның биеклеген ачарлаган театр икән, ул вакытта бөтен күңеле, рухы белән Алланың биеклеген ачкан вакытта ул үсәчәк, ул атылачак, ул узачак һәм халыкка көчлерәк тәэсир итәчәк. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгаләнең барлыгына, берлегенә ышануның мәгънәсен күрсәтәчәкләр. Шуңа күрә мин, әлбәттә, башта инде менә мин бәләкәй чагында сөйләгәнем бар инде сезгә, сөйләп тә яздым. Менә шул театр белән мәчет, дин каршы ул дигән булып. Ну, менә минем шушы дәрәҗәгә җиткәч, менә шул вакытлар узгач, мин аңладым. Аллаһы Тәгаләгә биеклегенә ышанып эшли торган өчен ул исбат итүне таләп итәргә тиеш. Чөнки ансыз биеклеккә килеп җитми. Йөреп булмый, эшләп булмый. Аллаһы Тәгаләнең биеклегенә ышанып һәм шуңа кабылып эшләү генә көчле тәэсир итә. Рәхмәт, Әсгар абый, рәхмәт, Исмәгыйль хәзрәт, белдергән фикерләрегез өчен. Ә хәзер без акрын гына тапшыруыбызның төп фикерләшү өлешенә аяк басыйк әле. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле кунакларыбыз, бүгенге тапшыруга мөхтәрәм шәхес, 85 яшенә җиткән, әлхәмдүлилләһ, Әсхәр абый Шакиров килгән икән. Һәм инде безнең үз гомерен дин эшчәнлегенә багышлаган Исмәгыйль хәзрәт Биккинин килгән икән. Бүгенге фикер чыгарылышын мин махсус Әсхәр абыйга багышлап, гомер дип алдым. Һәм сез моңа лаектыр дип уйлыйм, Әсхәр абый, сүз дә юк. Беренче сорауны да, хәзрәт, рөхсәт итсәгез, өлкән кешебез Әсхәр абыйдан башлап җибәрик әле. Узган гомер кире кайтмый, сулар үргә акса да, дип җырлый халык җыры, Әсхәр абый. Үкенмәслек итеп, хаталарсыз яшәп буламы? Шундый самими сорау бирим әле сезгә. Хатасыз кеше булмый бит инде. Ул я әүлия булырга тиеш, я ул фәрештә булырга тиеш. Менә аның бөтен мәгънәгез шушы булырга тиеш. Гөнаһны вакытында Аллаһы Тәгалә гафу итсен дигән әйбергә баш ию. Шуңа йөрәгеңне йөрәгеңне салу күрсәтү. Чөнки шушы юл булган вакытта кешенең менә минем кебек картаеп беткән кешегә ошап булып кала ул. Чөнки Аңлашыла, Аллаһы Тәгалә шушы эшкә көчле тәс биргәндә генә. Менә мин э, әйткән сүзем менә сезгә килешәм шуның белән генә. Чөнки гөнаһсыз кеше булмый. Ләкин шушы гөнаһны вакытында аңлап, кабул итеп Аллаһыдан кичерә белү һәм шушың аркылы үсү адәмнең язмышы. Үсеше. Ансыз мөмкин түгел. Әүлияләр булганнар икән, Аллага мең рәхмәт андый кешеләргә. Ләкин кеше ул хатасыз калмый. Хата була гел. Рәхмәт, Әсгар абый, белдергән фикерегез өчен. Хөрмәтле хәзрәтебез, дини яктан да ачып китсәк иде, кешегә гомер ни өчен бирелә ул, хәзрәт? Кеше гомер мәгънәсен кайсы мизгелдә аңлый башлый соң ул? Бисмилла. Э, Аллаһ Субхану Тәгалә һәрбер җанга бер вакыт бирә. Яшәү мизгеле. Һәм дә һәрбер кешенең яшәү мизгеле үзенә карата бер озын нокта. Алар бөтенесе сынала чиста күңел белән. Әйе, әйе. Кеше нинди генә изге эшләр эшләмәсен, нинди генә батырчылык кылмасын, шушы вакытта аның күңелендә нинди чисталык булды, ихласлык булды. Һәм дә Аллаһ Субхана Тәгалә Тәбарак сүрәсендә әйтеп куя, Ахсану амәлә, кем сезнең арагызда сыйфатлырак эштә булды дип әйтелә. Мөмкин гомер буе намаз укып җәннәткә ирешмәскә. Ни сәбәптән? Чөнки аны эшлисең кеше күрсен өчен. Ни дә бер дөньяви мәнфәгать өчен. Э, бар шул кешеләр кайсылар гомер ахырында ике рәкәгать намазын укый, бисмилләсен, тәсбихен әйтә, ләкин дә ул эчкерсез күңел белән Аллаһтан рәхмәтен өмет итеп, һәм дә Аллаһ Субхана Тәгалә аңа җәннәтен бирә. Ни сәбәптән шулай? Чөнки Аллаһ каршында бер кыйммәт бар, саф күңел. Саф күңел. Һәм дә бу дөньяда кеше Аллаһ Субхана Тәгалә барлыкка китерде, китерелә. Ничек Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә: "Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун". Аллаһ Тәгалә кешеләрне, җеннәрне барлыкка китерде, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылсыннар. Гыйбадәт дигән сүздә Коръәни Кәримдә, ягъни тормышын ул шәригатькә, Аллаһның канунына туры китереп яши. Сәүдәсендә төгәл, хатыны белән мәрхәмәтлектә, кешеләр белән төгәллектә һәм дә Аллаһка булган хакларын үз вакытында үти һәм дә сүзендә ялганы юк һәм дә намусында чиста дигән мәгънәдә иншалла. Әлбәттә, бу киң мәсьәлә. Һәм дә Аллаһ Субхана Тәгалә үз ягыннан әйтеп куя, сез борчылмагыз, ризыгым минем өстемдә дип әйтеп куела. Һәм дә чынлыкта без карасак, бу дөньяда кешеләр гаять зур хезмәт куючылар да бар, ләкин дә байлыкка ирешми. Әйе, дәрәҗәгә ирешмиләр. Алар бер дәрәҗәдә кала, Аллаһтан бер хикмәте белән. Ә бар шул кешеләр, кайсылары зур гына хезмәт кылмасалар да, ләкин дә зур дәрәҗәләргә ирешергә мөмкиннәр, зур мал-мөлкәткә ирешергә мөмкиннәр. Үзенә дә карата бер сыналмыш. Шуңар да бу дөньяда безнең максатыбыз Аллаһ каршында иманыбызны югалтмау. Ә Аллаһ Тәгалә һәрбер кешегә чисталык, фитраны ул бирә, балачаклыктан аны саклау. Тәкәбберлек булмасын, масаю булмасын һәм дә инде, әлбәттә, кешенең хатасы булса, аны вакытында тану белү. Рәхмәт, Исмәгыйль хәзрәт. Менә җавап та алып киттек. Кешегә гомер ни өчен бирелә ул дигән сорауга. Хөрмәтле Әсхәр абый, еш кына гомернең матурлыгы гаиләдә, балаларда, оныкларда дияргә яратабыз. Шөкер, сез бу яктан бик бай. Ә тагын гаиләдән тыш гомерне ниләр белән матурайтып, бизәп була соң ул? Ну, кешенең эчке дөньясы икенче инде ул. Әгәр дә кешедә ул дөреслек, табигый яктылык бирелгән икән җиргә, кешегә, ул бар ул һәм булачак. Ни өчен? Ну, бигрәк тә инде менә үз халкыңа, үз милләтеңнең бөеклегенә ышану. Кешенең шушы әйбер генә күтәрә менә безне. Аллаһы каршында без бөеклеген аңлау, үз милләтеңнең бөек икәнен шушы ышану безнең күңелләрне тудыра һәм яктылыкка алып бара. Чөнки әйтәм бит, менә үз милләтеңә хөрмәт булу иң зур бәхетләрнең берсе. Монда инде, әлбәттә, үзеңнең балаларыңның, балаларың балаларың, туганнарың, фәләннәре. Шуңа күрә үз милләтеңнең бөеклеге турында калдырырга тиеш кешенең күңелендә. Без генә түгел, менә бит, карыйм да, Аллага шөкер, нинди акыллы, нинди акыллы, нинди көчле кешеләр миңа туры килде яшәгәндә. Нинди кешеләрне күрдем мин, Аллаһ Тәгалә шундый халыкны. Мин шуңа күрә үзебезнең милләтне бөеклеге итеп кабул иттем һәм аңа баш идем. Чөнки минем иптәшләрем һәм минем күргән кешеләрем, алар чын талантлы кешеләр иде. Рәхмәт, Әсхәр абый. Белдергән тирән фикерегез өчен. Хөрмәтле хәзрәтебез, сездән дә сорап үтик. Э, галимнең сүзе гомер үткәнче, уйланмаган сүз ишектән чыкканчы ди. Халык мәкале, һәр адымны уйлап кына эшләп, уйлап кына гомер итеп буламы соң ул? Пәйгамбәр Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи үзенең хәдисендә әйткән, һәрбер кеше бу дөньяда хаталы ди. Ләкин дә аларның арасында яхшылар шул кайсылар төзәлә белә. Һәм дә шушы хәдистән без карасак, ягъни кешеләр бу дөньяда атлыйлар, һәм дә һәр үзенең адымын ул теге уйлап эшли алмый. Ул аның табигатендә түгел. Балачак бар, яшүсмер вакыт, яшьлек, һәм дә инде, әлбәттә, куәтле, дәртле вакытлары һәм дә инде өлкән яшьләр. Һәрвакытны кеше үзенең тәҗрибәсенә нигезләнеп, киредән яңадан-яңа адымнарны ясый. Һәм дә, әлбәттә, аңар ышаныч бар. Яктылыкка. Әгәр дә яктылыкка булмаса, аның ышанычы шул вакытны ул адымнарны ясый алмас иде. Тәҗрибә туплана безнең бер яктан үзебезнең гореф-гадәтләребез. Кешенең үзенең тормышта үткән юлы, очраткан шәхесләре, дуслары, туганнары белән һәм дә дини, шәргый кушулар белән. Була шундый вакытлар, кайчан беләсең, менә шушы дин буенча аның дөресе менә шушылай. Эшләсәң, шунда бәрәкәте була. Ләкин дә барыбер аны үзеңчә эшләп куясың. Шул вакытны тормыш чеметеп куя, икенче мәртәбә төзәләсең. Әлбәттә, үзебезнең тәҗрибәбезне тапшыру балаларыбызга, оныкларга. Өлкәннәрнең вәгазьләре, нәсыйхәтләре, мәчетләрдә аксакалларның һәм абыстайларның булулары ул куәтләп тора. Чөнки хәзерге вакытта мәчетләребез, Аллага шөкер, яшьләр белән тулы. Әйе. Тәҗрибәле өлкәннәр җитеп бетми. Менә аларның тыйнаклыгы, аларның хикмәте, үткен фикерләре еш кына безнең яшьләрнең белемнәренә туры килеп бетми. Белемнәренә туры килеп бетми. Ләкин аларның, өлкәннәрнең сүзенә иярсәң, э, аларның нәсихәтен колак салсаң, нәтиҗәсе уңышлы була иншаллаһу тааля. Аллаһ Субхана Тәгалә насыйплардан иләсен шушы тормышта аякларыбызны адым-адым алып барган вакытта, иншаллаһу тааля, алар э, дингә туры килсен инде, иншаллаһу тааля. Э, һәм дә пәйгамбәр Мухаммад Мустафа саллаллаху бер сыйфаты була. Ул тормышын һәр вакытны э, бер планга куеп яшәгән. Сәхабәләр аны бер вакытны күргәннәр көндез урамда. Һәм дә хәдистә әйтелә, бу вакытны без аны беркайчан да да урамда күрмидерик дип әйтеп куела. Ягъни үз вакытына бик тә төгәл була. Биш вакыт намазны һәр вакытны ул сәхабәләр белән имамлык буларак алып барган. Аның бөтен тормыш рәвешендә күпме ул үзенең вакытын җыеп торуы булган. Шуңар да э, һичшиксез Менә шушы үрнәккә без ирешергә тырышабыз, иншалла. Рәхмәт, Исмәгыйль хәзрәт. Әсхәр абый, хәзрәттән дә сорап киттем, сездән дә сорарга рөхсәт итегез. Кешегә гомер ни өчен бирелә? Сез ничек уйлыйсыз? Бу бик катлаулы сораулар бирәсең син, әй бит. Фәлсәфи сорау инде, аңлашыла. Бик катлаулы сораулар. Нәрсә дип әйттең әле? Кешегә гомер ни өчен бирелә ул, Әсхәр абый? Ну, әгәр дә чыннан да күңелеңдә булса инде Ходай Тәгалә яктылык булса, яшәргә бирсен инде. Әгәр дә инде юкка узып киткән гомер бик күңелсез булачак. Картайгач бигрәк тә. Тапшыруыбызда мөхтәрәм шәхесебез Рабит ага Батулла булган иде. Җәннәткә эләгергә тырышып яшәргә кирәк инде, диде ул. Гомер шуңа бирелә дәдер инде, менә хәзер уйлап куйдым. Җәннәткә эләгергә тырышып яшәүдәдер мәгънәсе. Рәхмәт, Әсхәр абый, рәхмәт, Исмәгыйль хәзрәт. Акрын гына без фикерләшү өлешенең финал соравына да килеп җиткәнбез икән. Әсхәр абый, мөмкин булса, шулай ук сездән башлап китик. Ничек гомернең кадерен белергә өйрәнергә? Тамашачыларга бер формуласын әйтеп узыйк әле. 85 ел яшәгән кешедән. Кадерен белер дип. Картаеп үләр алдыннан гына кеше уйлый бит ул. Үзгәртер идем тормышны ди. Шулаймы, Әсхәр абый? Әйе, мин фәлән эшләр идем ди. Эй, мин менә болай итер идем, мин тегеләй итер идем дип яши бит кеше. Нәрсә әйтәсем килә, чөнки шушы әйберләр гел кешенең күңелендә булачак. Нишләп мин моны эшләмәдем соң? Нигә болай эшләргә тиеш идем дип. Кайда бар иде соң монда намуслык? Кайда монда дөреслек бар иде соң дигән. Шушы фикерләр белән яшәделәрме соң кешеләр? Шуны эшләргә теләделәрме соң алар? Менә шуңа күрә картайган Әйтүе җиңелдер инде ул. Ә яшь чагында инде кирәкми, уйламыйсың бер әйбер дә. Аллага шөкер. Кирәкми артык кешене әле бәләкәй чагында ук. Андый фикерләр килми. Ә картайгач, бәлкем, булса инде фикерең, ә булмаса инде, шул ки Ходайга да шулай да барып җитә ул. Рәхмәт, Әсхәр абый, белдергән фикерегез өчен. Хөрмәтле хәзрәтебез, сездән дә сорыйк, ничек гомернең кадерен белергә өйрәнергә? Дини фикер нәрсә дияр икән? Гомернең кадерен белеп була шул вакытны, кайчан кеше икенче кешеләрнең тарихын өйрәнә. Әй, Аллаһ Субхана Тәгалә дә әйтеп куя, дөнья буенча сәяхәт кылыгыз ди. Һәм дә карагыз шул кавымнарны, кайсы алдан һәлак булдылар инде ди. Икенчедән, тормышны яңадан яңан узып булмый. Ләкин дә үткән тормышны укып чыгып була, өйрәнеп була. Һәм дә бу дөньяда бар шундый бер мәсьәләләр, кайчан аны дин өйрәтә, кеше тормышның ләззәтен күрә башлый. Зәкәт, садака. Зәкәт, садаканы биргән вакытта без тырышабыз табырга мохтаҗ булган кешене, яки сәламәтлектән алар инде кимсетелгән гарип. Менә аларны күргән вакытта үзенең балаңның сәламәт булуына, үзенең аяк-кулларының булуына сөенеп куясың. Ирексезлектә булган кешенең хәлен күрсән. Бер вәгазь белән кереп чыгалар менә безнең хәзрәтләребез э, төрмәләргә. Менә алар күрәләр кешенең иреклеге чикләнгән вакытта менә иреклекнең кадерен. Ураза ярдәм итә безнең хәтта суның тәмен дә күрергә, белергә, татырга. Эчеп куясың, ни хәтле су да тәмле икән, субханалла. Аллаһуга шөкер. Э, әгәр дә хастаханәгә барсаң, күрәсең шушы вакытны сәламәтлекнең ни хәтле кирәкле икәнен. Шуңар да Аллаһ Субхана Тәгалә бу яктан безне мөмкинлек бирә э, күрергә. Без инде аның белән кулланабызмы, юкмы? Бер яктан карасаң, ул шәригать хөкем, садакасын бир, уразан тот, ләкин дә аның эчендә мәгънә бар. Һәм дә инде әлбәттә, менә үзебезне, ватаныбызны, үзебезнең милләтебезне ярата башлыйсың, әгәр дә хаҗга барсаң, гомрәгә барсаң. Төрле милләтләрне күрәсең, төрле төстән, төрле киемнәрдән. Кайтасың да үзебезнең халкыбызны күргәч, үзебезнең телебезне ишеткән вакытта э, шул хәтлек рәхәт булып китә. Үзебезнең ризыгыбыз, субханалла. Безнең арабызда дуслык, татулык, тәртиплек, тыйнаклыкны күрә башлыйсың. Кара әле бездә менә шушылай икән дип әйтеп куясың. Э, шуңар да әйтеп башлаган их сәфәрдән. Әйе, менә шушы гыйбадәтләр алар биш багана безнең ислам динебезне. Ләкин дә тормышның, гомернең рәхәтен, аның канәгатьлеген без шундан күрәбез иншаллаһу тааля. Һәм дә Аллаһ Тәгалә насыйплардан иләсен иншаллаһ тааля тормышта үзе шушы шөкерле рәвештә яшәргә. Пәйгамбәр саллаллаһу төннәре буе намазлар укыган, Гайшә анабыз әйткән, «Э, ирем, я Расулулла, аякларың да шешеп бетте бит инде, нигә үзеңне шул хәтлек җафалыйсың дигәч, ул әйтә, мин ди Аллаһ Тәгалә каршында шөкерле бәндәләрдән буласы килә дип әйтеп куела. Югыйсә, аңар җәннәт вәгъдә ителгән. Субханалла. Шөкерле бәндәләрдән буласы килгән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи Шуңа да Аллаһ Субхану тәгалә һәрберебезгә бәрәкәтле тормышлар бирсен, шөкерле күңелләр булсын иншалла, канәгатьлек, исәнлек, саулык белән яшәлек булсын иншалла. Амин, шулай булсын. Әсхар абый, фикерләшү өлешен сезнең җавабыгыздан тәмамларга рөхсәт итегез. Үткән гомерегездән канәгатьме? Шәхес буларак менә шушы сорауга җавап ишетәсе килә. Кеше, шәхес канәгатьме икән үткән гомереннән? Ну, канәгать дигән әйбер ул бит Ходай Тәгалә тарафыннан әйтелгән сүз ул. Чөнки тормышта ул шундый әйбер, җәмәгать. Эшләп бетерәм дип уйлыйсың, ул эшләмәскә мөш. Берән эшләмәскә, бер дусны эшләмәскә мөш. Ни өчен? Чөнки адәм баласында Ходай тарафыннан ничек фикер бирелгән соң? Булган белән ризалыкмы шуннан? Әллә үзеңнең тормышың аннан ризак түгелме? Яшәешең бармы? Киләчәктә нәрсә булачагы? Менә бу сораулар кешегә берәм-берәм, берәм-берәм, берәм-берәм килеп сорау бирәләр кешегә. Нәрсә дигән сүз? Адәм баласы туган икән, ул шушы сорауларга җавап бирергә тели. Үзгәртергә тели. Тормышны яктылыкка, киләчәккә ышандыру. Яшәп буламы бу илдә, бу тормышта? Шушы фикер әлбәттә, ятырга тиеш кешенең күңелендә. Мин калса, Аллаһы Тәгаләгә менә шул фикер нәрсә дигән сүз инде әйтәм инде менә. Без менә 100 ел күрмәдек бит. Мөселманлыкны бетерделәр бу илдә. Юкка чыгардылар. Ну мин аңлашылсын өчен генә аңлатам. Минем әти-әниләрем менә бит ничек алар чын мөселман булдылар микән? Ничек шулай дин белән яшәделәр микән? Мин шаккатам, каян кешеләр шулай тугансың бу? Менә шунда мин беренче мәртәбә үз гомеремдә яшем рәтләнгәч инде әти белән әнинең шундый кешеләр икәненә аптырап әйтәм бит. Менә хәзер ураза вакыты, ураза башлана. Шунда мин уразаны күргәч аптырадым. 37 градус эссе вакытта көне буе иртәнге сәгать 2-дән төнге 4-гә 8-гә хәтле эшләп кара. Үзең нигә мәчет, нигә дивана. Ну, катлаулы әйбер. Менә мин әйтәм бит, мин шунда гына аларның бөеклегенә ышандым, конечно. Бар ул шундый кешеләр. Күрәсең, миңа шундый әти-әниләр булганнар инде. Мәрхүмнәр. Менә шул фикеремнең бер нигенә әйтәм, менә әйтәм бит, менә юк, бары Ходай Тәгалә күрәсең, әкрен генә үзеннән үзе барыбер кешене шушы Аллаһы Тәгалә барыбер күтәреп чыгарачак. Үзгәртәчәк. Әйтәм, ул шул бөеккә халык җитәчәк дигән минем фикер туа. Чөнки барыбер Аллаһ Тәгалә сезгә ничектер килеп чыгарга ход ярдәм итәчәк. Чөнки без ышангач Аллаһ Тәгаләгә җиңмичә мөмкин түгел. Мин киләчәктә Алла бирсә, грамыса күрергә язсын. Әй, халкыбызны, чтоб күңелләрендә Аллага шөкер, без үзебезнең динебезнең мәгънәсен аңладык дигән фикер булырга тиеш. Рәхмәт, Әсгар абый. Менә шушындый матур фикердә тапшыруыбызның төп фикерләшү өлешен тәмамлап, аның акрын гына тагын да кызыклырак нәтиҗә өлешенә күчик әле. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, нәтиҗә өлешендә хөрмәтле фикердәшләр бер-берсенә сорау бирергә тиеш булалар. Сорау янәшә утырган фикердәшенең гомер иткән эшчәнлегенә бәйле сорау. Хөрмәтле хәзрәтебез, янәшәгездә инде легендар артист Әсхар абый Шакиров утыра икән, театр сәнгатенә кагылышлы нинди борчыган, кызыксындырган соравыгыз бар, рәхим итегез, Әсхар абый янәшәгездә. Бу мәсьәләдә мин еш кына шундый сорау бирә идем. Менә сәхнәгә чыккан вакытта сезнең каршыгызда халык. Әлбәттә, ул сәхнәдән ул утырган халык күренмидер дә. Ләкин дә сез үзегездән бер мәгънә тапшырасыгыз килә, хисләр. Менә шушы вакытта кичерешләрегез нинди? Бик матур сорау бирәсең инде, көчле сорау. Ну, менә әйтәм бит, мин табигатем белән кешенең язмышында фаҗигасен ачырга теләдем. Ни өчен фаҗигале язмышны ачу? Фаҗи бәхетсезлекнең кешенең язмышының фаҗигасен ачып бирү. Менә шул сораулар өчен, эшләр өчен тырышу аркасында мин фикри яктан ничектер белергә теләгәнмендер инде. Ә менә эчке дөнья анда син әйткән әйбер шул инде ул. Менә мин чыгам, туктап торам, и бөтен зал туктап тора менә шунда. Менә шушы әйбер мин ничек биргән Ходай эчке янымны, эчке рухымны. Менә шул меңләгән кеше карап, кабул итеп, үз итеп кабул итә. Нәрсә әйтмәкче булам? Әлбәттә, шул Аллаһы Тәгаләнең көче бар инде ул. Кешегә бирә. Нәрсәләр шул этер, этер, этәрем бар, күрәсең. Сәнгатьнең биеклегенә ышанган идем инде мин. Әйтәм бит. Мин бик талантлы кешеләрне күреп, бик хөрмәт белән аладыр инде. Кабул итәләр идем. Шуңа күрә минем үземә шушы әйбер көчле тәэсир итәдер. Аллаһ разый булсын, рәхмәт. Җаваптан канәгатьме хәзрәтебез? Канәгать. Рәхмәт. Хөрмәтле Әсхәр абый, янәшәгездә Исмәгыйль хәзрәт утыра икән, соравыгыз булмаса, теләк тә мөмкин. Исмәгыйль хәзрәткә борчыган соравыгыз бармы икән? Дини мәслихәткә кагылышлы. Мин хәзер баш бит эшләмим, авырыйм бит әле. Мөмкин теләк тә, хәзрәт. Рәхмәт, бик зур болай да сөйләде бит инде миңа. Әйе, яшь хәзрәтебез, сез, сезнең кебек шәхестән аңа да бик күңелле булыр иде. Берәр нинди киңәш ишетү мөмкин булса. Мин бик зур рәхмәт аның хөрмәтенә, мин нәрсә дип әйтергә дә белмим. Бик зур рәхмәт хөрмәтеңә, минем янда утыруыңа әле зурлап. Чөнки син бит миңа караганда аны яхшы итеп укыгансың, өйрәнгәнсең, Аллага шөкер. Син мәгънәле кеше. Мин әле авырыйм торам, шуңа күрә минем фикерләрем төрлечә буталып беткәннәр. Шуңа күрә минем янда утырган өчен мин сиңа инде бик рәхмәтлемен, хөрмәт итәм, яме. Чөнки әле Алла бирсә, киләчәктә әле сиңа Алла теләсә эшләргә язсын бер үк. Һәм әйтәм бит, минем теләгем, что синдә Аллаһы Тәгаләдә шушы фикер, үз милләтеңнең биеклегенә ышану ятырга тиеш. Әгәр дә сездә шушы фикер булса, шушы милләтнең биеклегенә ышанып, шулай бергәләп эшлисез икән, аннан да зур бәхет булмаячак. Әсхәр абый, Исмәгыйль хәзрәт, бүгенге тапшыруга вакыт табып килгәнегез өчен олы рәхмәт сезгә. Әлеге тапшыруларыбыз тамашачыларыбызга бар тик файда гына алып килә торган хәерле имин тапшырулар булсын иде. Әмин. Әсхәр абый, 85 яшегез белән котлыйбыз. Әле тагын да алга таба да безне сөендереп озын-озак гомер кичерегез. 100 яшегезне дә каршыларга насыйп булсын. Бик зур рәхмәт, яме. Аллаһы Тәгалә әйтәм бит, менә бит бик Аллага шөкер, нормальный кеше белән булдык. Матур итеп сөйләде, рәхмәт яусын. Озын гомерләр бирсен сезгә. Исән сау яшәргә язсын сезгә. Миңа менә монда әлбәттә бу әйберне фильмны караганда, ни караганда да сезгә минем теләгем шул гына. Минеке ул бераз нирәк инде. Аңлыйсыз, авырым, авырганны беләсез, шуңа күрә сез мине кичерегез. Ләкин бер фикер мин ышанам. Сезне мин хөрмәт итәм, милләттәшләрем. Сезнең кем икәнегезне мин аңлатырга теләдем. Гомеремне бирдем сезне аңлатыр өчен. Биек булсыннар өчен һәм күтәрелсеннәр өчен тырышам. Аллага шөкер. Әле безгә менә әйтәм бит, соңгы мәртәбә менә шул БРИКСта каргачтын күрдем мин, Аллаһы Тәгалә бар һәм бер дип. Без ышандык. Ничек матур итеп уздырдык шушындый кичәне. Ни өчен? Бөтен дөнья алдында татар халкының кем икәнен күрсәттек. Менә бөтен хөрмәтем сезнең утырышым шушы. Күрсеннәр безнең милләтебезнең ничек үскәнебезне һәм ничек матур итеп яшәргә мөмкинлегебез бар дигәнне аңласыннар. Рәхмәт сезгә, яме. Матур итеп карарга язсын, миннән башка. Күңеллерәк булып карарсыз, Алла бирсә, анса. Амин, шулай булсын. Хөрмәтле хәзрәтебез, сезгә дә шушы эшчәнлегегездә бар тик уңышлар телибез. Бүгенге тапшыруга килгәнегез өчен олы рәхмәт сезгә. Аллаһ разый булсын, рәхмәт. Амин, шулай булсын. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге фикер тапшыру чыгарылышын караганыгыз өчен сезгә дә олы рәхмәтебезне җиткерәбез һәм кабаттан бүгенге тапшыруда кемнәр катнашканын исегезгә төшереп узам. Дөнья фикерен тәкъдим итте Россиянең һәм Татарстанның халык артисты, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының легендар артисты Әсхәр Шәфигулла улы Шакиров. Дини фикерне тәкъдим итте мәркәзебезнең Рөстәм мәчете имам-хатыйбы, Далныклы Мөхәммәдия мәдрәсәсенең тәрбиячесе, телеканалыбызның якын дусты һәм фикер тапшыруының даими дини эксперты Исмәгыйль хәзрәт Биккинин. Ә без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Әссәламегаләйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ. Сау булыгыз!